Эфирбыз дулкынларында сезнең мотор теләкләрегез, уйниятләрегездән торган җылы эчтәлекле хат юлларын үз эшенә алган шән күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Хөрмәтле телевидение хезмәткәрләре, моннан нәкъ 30 ел элек җир йөзе яшеллеккә төренеп, аллы-гөлле чәчәкләр хуш исләрен таратып, бар дөнья хозурлыкка чумган мәлдә ике яшь йөрәк кавышып, вәгъдәләр бирешеп, гомерлеккә чәчләрен чәчкә бәйлиләр. Дип башланып китә бүгенге тапшыруга килгән котлау хаты. Алар минем газизләрдән газиз әти-әнием Лиза Шәйхлимам кызы һәм Азат Галим улы Гариповлар. Әти-әнием Яңа Күктау авылында дөньяга киләләр. Әти Хадикә һәм Галим Гариповлар гаиләсендә 6нчы бала булып туа. Тырыш гаиләдә үскәнгә күрә бәләкәйдән эш сөяр һәм шук бала булып үсә ул. Урта мәктәпне тамамлагач, 86нчы һөнәри училищеда һөнәр үзләштерә. Аннары һәр егет кебек ватан алдындагы бурычын үтәргә армия сафларына алына. Төркмәнстанда хезмәтен номус белән үтәп туган авылына кайта. Әнием Лиза Шәйхлимам кызы энҗе карлар җир йөзен ефәк юрган белән төргән мәлдә декабрь аенда Рауза һәм Шәйхлимам Гардановлар гаиләсендә 8нче бала булып дөньяга аваз сала. Туп кебек түгәрәк шаян кыз бала апа-абыйлары кочагында әти-әнисенең пар канаты астында бәхетле балачак кичереп, чибәр, сылу, камыштай зифа буйлы булып буй җиткерә. Әти белән әни бергә уйнап үсеп, 1нче сыйныфтан 10нчы сыйныфка кадәр бергә укып, олы тормыш юлына чыгалар. Әнием Уфада тегүче һөнәре алырга укырга керә. Әтием гаилә кору уе, дөнья тергезү өчен акча эшләп кайтырга Себер якларына юллана. Араларында сагынычлы хат алышулар башлана. Һәм менә ул бәхетле мизгелләр килеп тә җитә. 1987 елның июлендә яшьләр гомерлеккә бергә булырга, акышлардай мәхәббәтләренә тугры булырга антлар бирешеп кавышалар. Олы мәхәббәтләренең татлы җимешләре булып без ике бала, абыем Алик һәм мин кызлары Алина дөньяга килгәнбез. Мин мәктәпне тамамлап, Алабуга педагогия институтына укырга киреп, аны уңышлы тамамлап чыктым. Күз карасыдай үстереп, белем алырга ярдәмнәре өчен әти-әниемә әйтеп бетергесез рәхмәтлемен. Кызганычка каршы, куаныч белән көтеп алып, бишекләрдә тибрәтеп, олы өметләр баглаган беренче сабыйлары Алик абыем егет булып буй җиткәч, лашындай чагында юл фаҗигасендә вафат булды. Авыр кайгы югалтулар кичерергә дә туры килде якыннарыма. Нишлисең, язмышлардан узмышлар юк диләр. Язмыш җилләре бик кырыс, аяусыз булса да, газизләрем сынмыйча, сыгылмыйча тормышта матур итеп яшиләр. Ходай биргәненә шөкер итеп, бер-берсенең кадерен белеп, туганнарын хөрмәт итеп, аралашып яши торган изге җаннар алар. Алтын куллы әтием белән тырыш әнием үз көчләре белән зур, матур йорт тергезеп керделәр. Безнең кендек каныбыз тамган нурлы өебез авылда балкып утыра. Әти нигез салган бакчада әнинең күз нуры түгелгән аллы-гөлле чәчәкләр хуш исләрен тарата. Нинди генә гөлләр, җиләк-җимешләр үсми безнең бакчада. Алар карап үстергән нигъмәтләр туган тумачаларга да, дус ишләренә дә җитә. Әнинең пешергән ризыклары телеңне йотарлык. Кергән һәр кешегә ишекләре ачык, йөзләре нурлы, өстәлләре нигъмәт белән сыгылып тора. Ихата тутырып кош-корт, абзар тулы мал-туар асрыйлар. Барысына да өлгерәләр алар. Әнием бүгенге көндә авылда сатучы булса, әти изге һөнәр иясе, йортлар төзеп кешеләрне куандыра. Кадерле газиз әти-әнием, алдагы көннәрдә дә пар канатлы булып, исән-сау, шатлы куанычларга төренеп, миңа таяныч булып, туганнарыгызның хөрмәтендә яшәгез әле. Гаиләбезгә иминлек, сайрар сандугачның моңы кебек озын бәхетле гомер, чишмәләрнең җыры кебек матур аяз көннәр, мул, бай тормышта исән-сау булып, минем уңышларыма сөенеп яшәүгезне телим.
Нурлы йортыбызның нурын сөндерми, тигез парлар булып, тәннәрегез таза булып яшәгез. Ходай биргән улы бүләк бит ул тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне-иңгә терәп үтүләр. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын, балкып торсын тормыш елыгыз. Иң изге теләкләр белән барлык туганнарыгыз, якыннарыгыз исеменнән кызыгыз Алина. Хөрмәтле, бәхетле парыбыз Лиза ханым һәм Азат әфәнде, кызыгыз Алинаның изге теләкләренә без дә кушылабыз. Гаиләгезгә иминлек, бетмәс төкәнмәс шатлык, куанычлар теләп калабыз. Гомер күзләрегездә дә әле бергә парлы булып, бер-берегезгә терәк, таяныч булып, яшәргә ясын сезгә. Матур иштәлекле хат юлына кушып, кызыгыз Алина сайлаган моңлы җырыбызны сезгә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Sabı idik, eligine beleki. Ni arada yağızdan ışkan bize niyeti. Işırdık da unutuyuk, bugün de bala deysiz. Yaşagenşe biz dip kanat, kağa turgansız bitsiz. Etiyeni dileklerim, kükreklerimde taşa. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni, işittirem şu şıcırның kiyi sözleri aşa. Bәхет, şatlık, selametlikler dilim sizge jırlap. Ömrümün boylarına etiyimni yaşasam idi zorlap. Yaşligimiz ötті deyip, uftanıp oturmağız. Sizning yaşlik küzgüsü biz, bizge gine qarağız. Sabırlık ul en iyisinden, batırlık etisinden. Turmuştağı tüzümsüzlikler gine özü bizden, merhametlikler sizden. Etiyeni dileklerim, kükreklerimde taşa. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni, işittirem şu şıcırның kiyi sözleri aşa. Bәхет, şatlık, selametlikler dilim sizge jırlap. Ömrümün boylarına etiyimni yaşasam idi zorlap. Sizning yonda bizde haman bala bo'lib qolabız. Xallarning turli şog'i bar, sizden kuchlar olabız. Vaqtlari yetmeydi kiyinlanganingizda. Sizning qadar bo'lmasak da, siz deb yonar biz.